Хәерле көн, исәнмесез, кадерле дуслар. 26 апрельдә мәшһүр татар халык шагыйре Габдулла Тукайның тууына 140 ел тула. Тукай поэзиясы безне гомер буе озата бара. Ә шагыйрь белән танышуны һәркем бала чакта аның тылсымлы әкиятләреннән башлый. Тукай иҗаты мәшһүр композитор Фәрит Яруллинга Шүрәле балетын тудырырга илһам бирә. Һәм бүген без сезнең игътибарыгызга әлеге балет нигезендә сәхнәләштерелгән Шүрәле Кырлай кайтавазы исемле вокаль-хореографик спектакльнең премьерасын тәкъдим итәбез. Кыскача эчтәлек. Караңгы урманда явыз Шүрәле яшәгән. Көннәрдән бер көнне ул тылсымлы кышчык кызларны сагалап тора. Һәм алар арасындагы Сөембикә исемле кызның канатларын урлый. Кыз очып китә алмый. Шүрәлегә әсирлеккә эләгә. Аңа ярдәмгә Былтыр исемле кыю егет килә. Ул Шүрәлегә хәйлә белән бүрәнәне урталай ярырга тәкъдим итә һәм аның озын бармакларын чи белән кыстырып куя. Былтыр Сөембикәне азат итә һәм алар авылга кайтып туй ясыйлар. Ләкин Шүрәле алай җиңел генә бирешми. Ул авылга кереп кызны урлап китә. Былтыр кызны эзләргә чыга. Шүрәленең оясын таба һәм аның белән көрәшә. Хәлиткеч мизгелдә Сөембикә сөйгән егете белән калыр өчен канатларын утка ташлый. Былтыр белән Сөембикә икәү бергә янган урманнан чыгалар. Халык яшь парны шатланып каршы ала. Һәм мәхәббәт көче белән яңартылган җир йөзенә үзенең якты нурларын чәчеп, кояш балкып чыга.
Hürmetli тамашачылар, siz Şureli Kırlay Poytovazı isimli vokal-koreografik spektakl qaradınız. Solistlar, Tatarstan'ın от kazangan artistları Rima Akzamova, Dilara Palatova, İlnur Nuriyev, Rail Ganiyev, artistlar Alina Harisova, Vladislav Utkin, Alsu Abasheva, Zülfet Süleymanov, Karina Habibulina, Diana Saprikina, Alsu Maksumzyanova. Büyüşçüler türkümü. Baş bilitmeyster Tatarstan'ın Xalq hem Rəsəyinin от kazangan artisti Raila Garipova. Repetitorlar Tatarstan'ın Xalq artisti Leysen Hametova, Tatarstan'ın от kazangan artisti Raisa Hasyanova. Xor türkümü. Baş xormeyster Tatarstan'ın от kazangan sənğət işliklisi Niyaz Garayev. Xormeyster Tatarstan'ın от kazangan artisti Çulpan Ahmedjanova. Orkestr türkümü жетекшісі hem baş dirijör Ayrat Hayrullin. Aranjirovka hem orkestrovka Tatarstan'ın от kazangan sənğət işliklisi Yelena Anisimova. Baş giroylar Aynur Faizov. Tatarstan'ın от kazangan artisti Aygül Kiyamova hem Ayrat Zagidullin. Kuyucu balletmeister Kozan Davlat Medeniyet İnstitutu dotsenti Ninel Machilova. Direktor Tatarstan'ın от kazangan medeniyet hizmetkari Yuriy Zhukov. İdeya avtoru hem kuyucu rejissör Tatarstan'ın Xalq hem Rəsəyinin от kazangan artisti, ansamblinin sənğət жетекшісі Ayrat Hametov. Qadirli dostlar, sahnəyə Baltaş rayonu Başqarma Komiteti жетекшісі орынбасары Ғайнеддинов İlham Fidail ulun çağırabız. Hayırlı gün, hürmetli tamaşaçılar, hürmetli Yuriy Leonidovich, hürmetli kollegalarım. Залдағы шуның қадар дулқынландырғыш, залдағы қазіргі вазғият, көрсәгіз мына балкон шығырым тұла, артқы ишекләр шығырым тұла, һәм мына бу әлеге мизгел безнең бүйек мәшһүр Тукайыбызга олы рәхмәт һәм инде хөрмәт дисәм дә ялгыш булмас. Чөнки Тукайның туган көнен, Тукай көннәренең Балтачта башлануы менә бу бүген узган беренче тапкыр, тәүге тапкыр премьера буларак узган тамаша моңа бер дәлил булып тора. Ул рәхмәтемне җиткезәсем килә милләтебезгә, телебезгә, халкыбызга. Инде ничә дистә еллар буе Татарстанда гына түгел, Рәсәй төбәкләрендә, илебез чит илләрдә татар мәдәниятен, татар моңын, татар биюен танытып килүче татар дәүләт җыр һәм бию ансамбленә олы рәхмәтемне җиткезәсем килә. Хөрмәтле Юрий Леонидович, уважаемый Юрий Леонидович, огромное спасибо вам, вашему коллективу. Это бренд татарской культуры. Вы служите не только в нашей республике, вы служите во всем мире, где проживают наши татары, наши соотечественники. Огромное спасибо вам и вашему коллективу. Хаминде менә икләтә дулкынландыргыч, чөнки бөек Тукайыбызны дөньяга китергән ана, бөек ана Мәмдүдә абыстай Балтач җирлегендә җирләнгән. Һәм
юкка түгелдер. Безнең җыр һәм бию ансамбле белән дә тыгыз элемтәдә хезмәт итәбез. Күпме бәйрәмнәребезне бизисез. Һәм инде искә алып әйтеп китмәү мөмкин түгелдер Рәшит абый турында. Менә бу Рәшит абыйның җыр һәм бию ансамблендә булган, куйган хезмәте, менә бу бүгенге премьера аның рухына дуга булып барып ишсен иде. Чөнки бик зур хезмәт куйды Рәшит абый. Җыр һәм бию ансамблен танытуга, телебезне, милләтебезне, татар сәнгатен танытуга зур хезмәт куйды. Хөрмәтле балалар, никадәр генә мәктәпләргә, балалар бакчаларына, сәнгать, мәдәният, спорт сарайлары салынса, юллар төзелсә, булар барысы да сезнең өчен кала. Менә бүгенге тәүге тапкыр булган премьерада милләтебезне, телебезне саклаучылар сез булачаксыз. Әгәр дә сез татар телендә ачык иттереп сөйләшмәсәгез, үзебезнең бию сәнгатен сакламасагыз, җыр сәнгатен сакламасагыз, безнең милләтебезнең киләчәге юк. Шуңа күрә сез лаеклы сакчылар да булып, лаеклы дәвамчылар да булсагыз иде. Телебез һәм милләтебезне саклауда. Тагын бер кат, хөрмәтле җыр һәм бию ансамбле. Балтачны сайлаганыгыз өчен шушы премьера буларак. Һәм бер ел, ярты еллык кына хезмәт түгел бит. Монда ничә еллык хезмәт кергән. Халкыбызның сантиметрлап һәрбер бизәк, һәрбер алым, бию чалымнары, менә буларны барлау, туплау, сәхнәгә куюда сезнең инде бер генә ел түгел, ничә дистә еллар хезмәтегез. Һәм инде ул кат-кат исбатлап килә. Безнең Тукайыбызның, безнең милләтебезнең һәм инде җыр һәм бию ансамбленең горур үз урыны һәм инде татар милләтенең бүгенге көндә үз җире, үз урыны һәм инде аның дәвамчылары бар икән. Бик зур рәхмәт телебезгә, халкыбызга, милләтебезгә хезмәт итүдә сезгә илһам чишмәгез саекмыйча, әле сезнең белән хезмәттәшлек алга таба да дәвам итеп, бергә шушы матур республикабызда, илебездә халыклар, милләтләр дуслыгында яшәргә һәм хезмәт итәргә насыйп булсын иде дигән теләктә калам. Әйдәгез әле басып алкышлыйк әле, хөрмәтле тамашачылар. Һәм biz әфәрин. Хөрмәтле Илһам Фидаилевич, Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле коллективы иҗатыбызга булган шиксез хөрмәтегез өчен Балтач районы администрация башлыгы Рамил Рәшит улы Нутфуллинга һәм шәхсен сезгә ихлас рәхмәтләрен белдерә. Чын күңелдән районыгызның киләчәктә дә чәчәк атуын һәм уңышлы иҗади хезмәттәшләребезнең дәвамлы булуын телибез. Сезгә һәм Балтач районы исеменә язылган рәхмәт хатларын һәм ансамбльнең алтын хәзинәсен тәшкил иткән җырлар кергән аудио дискны тапшырырга рөхсәт итегез. Хәерле кич, балалар, ата-аналар, туганнар. Шуннан да безгә бүген бик сөйнечле көн, ни демәктән безнең премьера. Нина Владимировна, где она у нас? Ниночка. Нина Владимировна, безнең педагог классика буенча. И Нина Владимировна постаралась и поставила этот балет, но мы его вместе переделали, сделали вокально-хореографической композицией. Нина, огромное спасибо за ваш труд от всего коллектива. И инде Шамиль абый утра Татарстанда халық артисты Шамиль Ахмаджанов, безнең ветеран, специально килде. Карарга Шамиль абый экзамен бирдек. Шулай итеп премьера белән барыгыз да.
Иншалла, бұл программа дүния буйлап ауылларда, һәм инде Россия төбәкләрендә, шит илләрдә без аны күрсәтәкчәкбез, Алла бәзә. Иншалла, сезгә әйбәт исемнәр. Рәхмәт бик зур килгәнегез өчен. Бөек Тукай безнең күңелләрдә мәңге яши. Сағынған шақлар була сине, туғры Тукай, туғры Абдулла. Ай күрдіде құяш алды сине, мәңгі янар үшін халқыма, өзім үшін түгел сенің үшін, өз бақшамда сақлайым бір гүлді. Ай күрдіде құяш алды сені, бұлдың бигірек қысқа өмірді, бұлдың бигірек қысқа өмірді. Исмің сенің еске düşірмеген, мен ұлтларым менің бик сирек. Мен өзімді білген ішімді, бұл жаныма сенде сені керек. Бұл жаныма сенде сені Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле. Хөрмәтле тамашачылар, шушының белән безнең концертыбыз тәмам. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Сау булыгыз киләсе чаршыларга кадәр.